Нигә, нигә синең шаян күзләр Күзләремә болай багалар? Нинди көчләр, сөйлә, нинди көчләр Керфек очларыңнан тамалар? Кайчакта, күзләреңнән нурлар алып, Биеклеккә таба ашам мин. Ә кайчакта башым түбән иям, Әй, Әминәм, синнән качам мин. Һади Такташның Урман кызы поэмасыннан бу юлларны белмәгән, ишетмәгән кеше юктыр. Һади Такташ 1901 елның беренче январенда Мордовия Республикасы Сыркыды авылында туа. Безнең бүгенге әңгәмәдәшебез, татар совет әдәбиятенә нигез салучы Һади Такташ якташы. Таныш булыгыз, Альбина Кармышева. Иң сөекле өч әүладым быел ач калды диеп, Изге шәфкатьле анабыз, Мәрхәмәтле ил җылый. Изге шәфкатьле анабыз, Мәрхәмәтле ил җылый. Әфәрин, әфәрин, ой, Альбина, син бит э, катнаш гаиләдән. Э, синең әтиең татар булса да, әниең, хәтта әниең дә синең катнаш гаилә, өчләтә катнаш гаилә булып чыга. Әниең украин һәм рус милләтеннән, әйме? Менә шушындый катнаш гаиләдә үсеп, шушылай матур иттереп мөнәҗәтләр җырларга каян өйрәндең? Әлфия апа, әйе, дөресен әйттең, мин катнаш гаиләдән. Катнаш гаиләдән булуыма карамастан, әтием татар, әнием рус-украин милләтеннән. Мин инде горурланып әйтәм, татарча сөйләшәм, татарча җырлыйм. Инде мин 18 яшемә кадәр Мордовиядә яшәдем. Анда инде мин мәдәният һәм сәнгать училищесын тәмамладым. Һәм дә инде Казанга без ансамбль ансамбль белән гастрольләргә килгәчтен, мин инде Казанга гашыйк булдым. Мин инде Миңгол абый белән таныштырды Римзил абый Вәлиев, танылган журналист. Мин инде Миңгол абыйга шулай ук гашыйк булдым бер күрүдә. Мин инде аңладым, бу минем кеше. Ул миңа әйтә, авазларны дөрес әйтмисең, менә к-ны дөрес иттереп әйт, ң, ң-ны дөрес иттереп әйт. Инде иң беренчедән, анын максаты нинди иде? Мине кешегә күрсәтергә. Карагыз әле, менә бу бит инде катнаш гаиләдән бала. Карагыз, нинди матур татарча сөйләшә, нинди матур татарча җырлый. Инде ул Казан сөлгесен, беләсез инде татар халык җырын, Сибелә чәчәк. Инде соңыннан инде Габдулла Тукай сүзләренә Көзге җилләр мөнәҗәтне өйрәндек һәм инде ул мине Казахстанга, Уральский шәһәренә Габдулла Тукайның памятнигын ачканда шул җырны без зур-зур залда җырладык, җырладык. Мин әле уйлап куйдым, димәк, син Казанга гашыйк булып килгәнсең. Синең бит әбиең шулай ук җырчы. Ул шундый данлыклы Пятницкий хорында җырлаган кеше, әйме? Мин әйтәм, әбисе юлыннан ни өчен Мәскәүгә китмәде икән бу кыз бала? Минем бит, ничек әйткәндә, русча әйткәндә, татарская кровь течет. Татар каны миндә действительно ул бик каты дип әйтер идем мин. Чөнки минем, хәтта минем әни дә Аңа әтием тальянда беренче мәхәббәтләрне, Идел бит уй, соңыннан Күбәләк, Ай былбылым, Җомга көйләрен көн саен уйнап ята. Көн саен. Әни ул җырларны яттан белә. Урыс бит инде әни. Ул җырларны белә һәм инде ул аңа уйный шул көйләрне. Ә инде мин бит инде аны гомер буе ишеткән бала. Минем дә шулай ук әтигә кушылып җырлый идем. Шулай ук җырлыйсым килде. И Әни бер дә каршы килмәде. Анын инде ул минем киләчәкне дә ул Казанда күргән. И дөрес, дөрес юл миңа әни күрсәтте. Альбина, гаиләгез белән таныштырып узыгыз әле. Без дүрт бала, туксанынчы елларда бик авыр яшәдек. Минем әни укытучы, аңа инде үзегез беләсез нинди авыр еллар булды. Әти ул вакытта авариягә эләкте. Бик, бик авыр яшәдек без, безгә бик күп кеше ярдәм итте. Хәтта инде миңа Беркайчан да үземә әйбер дә алганнар булмады, чөнки минем ике апа, Аня белән Ася, аның берсен инде Асия әбием Хөрмәтенә. Ә, хөрмәтенә исем куштырдылар. Ә икенчесен инде икенче әбием Ростов өлкәсеннән Анна, Анна Шматко, анын хөрмәтенә исем куштырдылар. Алар икесе дә двойняшкалар. Ә мин инде өченче бала тудым, и миңа инде беркайчан да кием дә булмады. Но, беләсезме, ул авырлыклар мине ныгы, ныгы, Ныгытты. Ныгытты, әйе, ныгытты. Ә инде апаларым берсе домохозяйка, икенчесе программист Уфада яши, менә беренчесе инде Саранский шәһәрендә. Минем братишка Алгиз ул Саров шәһәрендә хезмәт итә, ул военный. Һәм инде әни укытучы, әти минем водитель. Альбина, син бик матур иттереп татарча сөйләшәсең, тырышасың, әйме, гел татарча сөйләшергә. Гаилә эчендә Татар һәм украин телләрендә сөйләшү булдымы? Әйе, аны хәзер һаман да минем әни Доню ди миңа, Доню. Әйе, күбесенчә русча сөйләштек инде без. Но минем, мин бит инде татар, татар авылында туган бала. Минем әнинең дә бөтен иптәш кызлары татар, бөтенесе. Шуңа күрә барыбер мин гел татар сүзләрен ишеткән бала, мәктәптә укыдым. Но, кызганычка каршы, минем апаларым факультатив татар телен сайламадылар. Ә мин инде сайлагачтын, минем мәрхүм укытучым бик күп минем белән шөгыльләнде. Мин хәтта беренче, икенче урыннар, олимпиадалар, республиканский олимпиадалар татар теле буенча беренче урыннар алдым. Шигырьләр дә яза идем, әйе, татар телендә. Шуңа ул миңа ярдәм иткәндер. Но барыбер Казанга күченгәчтен минем иң беренче шул языковой барьер, иң беренче, иң зур проблемам булды. Мин бик күп көч бирдем аңа, потому что Миңгол абый әйтә, алай сөйләшергә ярамый, алай җырларга ярамый, дөрес авазларны әйтмисең. Ул мине инде бик күп көч, көч кертте ул, дип әйтер идем. Һәм дә инде без общежитиедә яшәгәндә, әле бер кызык-мызык случай сөйлим әле сезгә. Миңгол абый белән бит әле сразу танышмадык. Минем белән Ирек Биккинин, журналист Ирек Биккинин алып килде Казанга. Университет культурага бардык. Әле утырганбыз инде, бөтенебез килдек. Татарстанның халык артисты Венера Ганиева, аның мастер-класс инде. Бәлки университет культурага керерсең укырга ди инде. Әле мин күбәләкне җырладым да, мин җырлагачтан инде ул миңа әйтә, а вы сейчас на каком языке спели, ди. Венера хатынга әйтәме? Мин инде шуннан соң аңладым, что минем татар теле татар теле түгел икән. Вот шул. И Миңгол абый белән танышкачтан, ул инде җайлап кына, нитеп кенә, майлап кына дип әйттемме инде, и соңыннан ничә кеше үзенең вокал мәктәбенә мине чакырды институтта, мин, мин бармадым. Көзге төн мин йоклый алмыйм, өй түрендә җил җылый. Җил җыламый, ач үлемнең куркусыннан ил җылый. Җил җыламый, ач үлемнең Куркусыннан ил җылый. Иң сөекле өч әүладым быел ач калды диеп, изге шәфкатьле анабыз Мәрхәмәтле җир җылый. Изге шәфкатьле анабыз, мәрхәмәтле җир җылый. Куйса монда корткалар төшкән төшен алтын белән. Бер телем икмәк дип анда назлы нечкә бил җылый. Бер телем икмәк дип анда назлы нечкә бил җылый. Көзге төн ямьсез караңгы. Альбина, менә хәзерге тормышыңа кайтканда име, э, син бит инде 10 елдан артык э, кияүдә. Әйе. Э, бик матур, чын татар егетен, Актаныш егетен үзеңә гашыйк иткәнсең. Аллага шөкер. Ничек таныштыгыз? Без аның белән общежитиедә таныштык. Э, при необычных обстоятельствах дип әйтим инде, но аны сөйләмим, а то ул мине әрләр соңыннан өйгә кайткач. Шул. Шуңа күрә, э, ну, Аллага шөкер, безнең ике бала бар, Әминә белән Әскәр. Мин аның әти-әниләрен бик якын итәм, хөрмәт итәм. Ул Актаныш районыннан, э, Илчебай авылыннан. Бик әйбәт кеше, ул минем укытучы. Экология, биология, валеология укыта. Безнең КФУ университетында инде беләсез. Федераль Әйе, федераль университеттан, әйе. Мин аны бик яратам. Ул минем өчен бик якын кеше, бик яхшы, тәртипле кеше. Менә э, мин теге сезнең э, гаиләдә э, кунак булган кеше бит инде, һәм беләм, сезнең балалар да татарча сөйләшә, татар мөхитендә үсә. Монда Әлфия апа бик кызыклы әйбер, ты не поверишь дигәндәй. Менә Айзатка әйтәм, ник соң син балалар белән татарча сөйләшмисең? Ә ул миңа әйтә, син беләсеңме, нинди миңа авыр булды? Казанга күченгәч тә, ул инде 17, мин 18 яшемдә килдем, ул 17 яшендә. Минем белән ди Русча сөйләшәләр, ә мин җавапны русча бирә алмыйм. Чөнки аларнын өйләрендә гел татарча гына сөйләштеләр. Безнен әти имам, әни, алар инде бөтенесе намазда. Бик матур татарча алар әдәбият телендә сөйләшә. Ә минем башка проблема. Мин, мәсәлән, Казанга килгәчтен, минем рус телем әйбәт булды, ә татар теле начар. И ул әйтә, я вот не хочу, чтоб у моих детей были такие проблемы, ди. Чтобы русча белсеннәр, ди. Ә мин, мәсәлән, наоборот. И Безнең инде бик теге э, современный телдә әйтәләр бит, лайфхак. Э, э, балаларны авылга җибәрәбез дә, әти-әнигә әйтәм, әйтәм, әни, пожалуйста, балалар белән татарча сөйләшегез инде. И Әминә берәр нәрсә урысча әйткәндә, мы тебя не понимаем, ди, безнең белән татарча сөйләш, ди инде. И өйрәнде. Менә авылда өйрәнде Әминә. Шулай дип әйтер идем. Бу инде Айзатның әти-әнисенең Әйе, әйе. Бик матур татарча сөйләшә. Авылда өч ай яшәсә, Прямо идеально. Ә менә э, сине Айзатның әти-әнисе иң беренче ничек кабул итте? Менә кайтты инде берәйме, ни татар түгел, ни урыс түгел, сары башлы бер кыз. Әйе, әйе. Ничек каршы алдылар сине? Менә безнең синең белән бар бит инде бер клип, урыс кызы урыс түгел, әйме? Әйе, әйе. Э, менә нәкъ шулай. Нәкъ шулай дип әйтер идем. Чын, беләсеңме, әти-әни алар бик, бик яхшы кешеләр. Алар мине бик яхшы каршы алдылар. Иң беренче алар Казанга килделәр. Мин инде өстәлләр әзерләдем. Алар мине яраттылар. Беләсеңме, нәрсә өчен яраттылар? Теге, син, кызым, өйлән, өйлән, милләткә карамыйча, урысы да бик әйбәт, главный татарча белсен. Менә татарча алар ишеттеләр, мин татарча сөйләшәм. Алар миңа сразу гашыйк булдылар. Урысмы анда, украин канмы, уже не важно. Даже менә шунда урыс утырган булса, но татарча сөйләшсә, менә алар өчен ул мөһим. Вот. Шуңа күрә мин татарча әни, ну, әти, әни баштан әйтмәдем инде. Теге матур иттереп татарча сөйләштем. Алар инде шаккаттылар. Менә э, син э, хәзер э, шул җырыңнан юлларны әйттең, әйме, иҗатка кайтып, нәкъ менә шушы җыр турында сорамакчы идем. Менә Тутарка җыры, ул э, сине киң катлам халыкка таныткан җыр. Ул шундый бер хит булды, әйме? Ни өчен Тутарка? Нәрсә дигән сүз ул Тутарка? Каян килеп чыкты? Беләсеңме, Альфия апа, ул бит инде кызык-мызык сүз генә. Аны бит инде общежитиедә танышкан чакта, минем инде дустым Рөстәм бар инде, беләсең, Мөслимнән, Гөлнур Чистайдан. Таныша башладык. Әйе, таныша башладык э, фойеда. Альбина, син кем? Ә, мин Рөстәм, мин татар, мин Мөслимнән, мин Гөлнур, мин Мишәр, мин Чистайдан дип инде. Миңа чират җиткәч тә, ну, круг узды да инде. Минем шундый, шундый горурланып әйтәсе килде, мин татарка дип, ә минем тутарка килеп чыкты. Ул инде бик күптән булган әйбер, 17 ел элек микән инде. И шуннан соң, а, тутарка пошла диләр, тутарка пошла. Бу сиңа кушамат булып Кушамат булды, әйе. И өч ел элек кенә мин җыр яздым. Мин аны төнлә яздым, музыкасын да яздым. Я татарка, я татарка, тударак, сюдарак, это я вас уверяю, чын татарка буларак. Деньгалар, счастьелар, һәм тулы карманнар, это я вам все желаю, чын татарка буларак. Һәм инде безнең э, тапшыруда соңгы сорау, ул шундый традицион сорау. Безнең татар милләтенә, татар халкына нинди мөрәҗәгать ясар идең, нинди теләкләр теләр идең? Беренчедән инде минем теләкләрем шундый, үземнең җырым бар инде, теләкләрем сезгә дип атала. Теләкләрем минем сезгә, сау-сәламәт булыгыз, матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз, кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнегез, төеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңлегез. Афәрин! Кемдер таба, кемдер югалта. Синеке булган ул сиңа кайта. Йөзгән чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, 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 сиңа эндәшәм. Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, Әлфия апа, ишетәсеңме, ишетәсеңме, сиңа эндәшәм. Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион, миллион сүзләр дә аз бит аңлатырга минем халәтне. Ничек әйтим, ничек белгертим, сулышыма синең кирәкне. Ишетәсеңме, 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 сиңа эндәшәм. Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә,